Hürmetli rayondaşlar, sizni Halklar Birdemligi Günü bilen şen көңелдән тәбрик итәм. Халыклар Бердәмлеге көне илебез тарихының истәлекле битләренә тирән ихтирам билгесе. İçtimai теләктәшлек җәмгыятебезнең нигезе. Бүгенге вазгыятьтә аның мәгънәсе бермә-бер арта. Районыбызда, республикабызда төрле дин һәм милләт вәкилләре тату гомер кичерә һәм илебез үсешенә лаеклы өлеш кертә. Барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек, уңышлар һәм иртәгесе көнгә ышаныч телим. Уважаемые жители района, сердечно поздравляю вас с Днем народного единства. День народного единства – дань глубокого уважения к тем знаменательным страницам отечественной истории. Общественная солидарность – основа нашего общества. Этот день является символом сплоченности и единства многонационального народа нашей страны. Желаю всем здоровья, благополучия, успехов и уверенности в завтрашнем дне. С праздником Байрам белән!